Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Ознакайда бал фестивале узды. Әлмәтлеләр толшыбыктан әкәм-төкәм ясады. Чираттагы яллар колабызда кызык булырга охшап тора. Гадәттәгечә, яңа уку елы педагогларның август киңәшмәсендәге эшеннән башлана. Колабызның инженерлар лицейында узган очрашуның төп темасы Әлмәт районында цифрлы киңлектә тәрбия һәм укыту иде. Конференция барышында цифрлы белем бирү мөхите, шәһәрдә һәм районда балалар юл транспорт имкәнүләренең торышы кебек темалар күтәрелде. Киңәшмә эшендә мәгариф учреждениеләре җитәкчеләре, мәктәп профсоюзлары рәисләре, укытучылар, тәрбиячеләр катнашты. Район мәгариф идарәсе начальнигы Ирина Павловскаядан тыш, Әлмәт дәүләт нефть институтының беренче проректоры Юрий Василенко, Россия Эчке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча юхиди бүлеге башлыгы Валерий Гыйззәтуллин, полиция начальнигының җәмәгать тәртибен саклау буенча урынбасары Ленар Рәхмәтуллин, беренче лицей-интернат директоры Райнур Хәмидуллин чыгыш ясады. Эшчәнлегебездә цифрлаштырылган мәгариф технологияларын кертү беренче чиратта тәрбия һәм белем бирү процессын активлаштырырга һәм индивидуальләштерергә, белем бирүнең сыйфатын күтәрергә булыша. Август киңәшмәсе ул беренче чиратта нәтиҗәләр ясау һәм яңа уку елы алдыннан планнар кору, районның педагогик җәмәгатьчелеге хезмәттәшләре белән тәҗрибә уртаклашу һәм иң актуаль мәсьәләләр буенча фикер алышу. Очрашу барышында бердәм дәүләт имтиханы һәм гомуми дәүләт имтиханы буенча район нәтиҗәләре җентекләп каралды, тиешле нәтиҗәләр ясалды һәм белем бирү сыйфатына юнәлтелгән бурычлар белгеләнде. Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгының гомуми белем бирү идарәсе начальнигы Татьяна Алексеева үз чыгышында физик һәм акыл сәләтенә карамастан һәр балага белем бирергә кирәклегенә басым ясады. В разные периоды времени, 7, 5, 3 года назад, мы решали... Төрле чорларда без төрле мәсьәләләрне хәл иттек. Балалар бакчаларында төрле мәшәкатьләр белән дә балалар йөри алырлык тиешле төркемнәр булдырылган. Чөнки чирле балада бала аны да тәрбияләргә кирәк. Ул да бәхеткә тулы хокуклы. Ә безнең бурыч аның өчен ул бәхетне булдыру. Его тоже нужно воспитывать, он тоже имеет полное право на счастье, а наша с вами задача – это счастье ему создать. Әлмәт Республиканың Көньяк-Көнчыгыш төбәгенең куәтле индустриаль үзәге 2030 елга кадәр районның социаль-икътисади үсеш стратегиясенең нигезен икътисад һәм кеше капиталы тәшкил итә. Педагогларның төп бурычы илебез өчен файдалы булган шәхес тәрбияләү. Моның өчен бөтен мөмкинлекләрдә потенциал да бар. Авыру туган шәһәрең республиканың данын яклауга киртә була алмый. Әлмәтле Рамазан Хузин бөтен Россия ярышларының бронза призеры булды. 22 августтан 26-на кадәр Самара шәһәрендә боча буенча бөтен Россия балалар яшүсмерләр ярышлары үтте. Анда терәк хәрәкәт аппараты зарарланган 40-тан артык спортчы шәхси ярышларда 4 медаль комплектларын уйнатты. Спортчылар арасында Татарстан спортчылары да бар. Әлмәтле Рамазан Хузин ярышның 3-нче көнендә 3-нче урын алып призерлар санына керде. Берәүләр яшәргә көчне спорттан ала, икенчеләре иҗатта таба. Өченчеләрен исә өмет яшәтә. Әлмәтлеләр 9 яшьлек Рүзәл Курышбаевка да өмет бүләк иттеләр. Аңа кыйммәтле операция кирәк, тик финанс яктан Курышбаевлар гаиләсенең мөмкинлекләре чикле. Гаиләгә ярдәм итү максатыннан Әлмәттә хәйрия йөгеше узды. Йөгереп үз сәламәтлегеңне кайгыртып калмыйсың, башкаларга да ярдәм итәргә була. Шуны исәптә тотып, Ансар хәйрия фонды Алга үстерү үзәге белән берлектә хәйрия марафоны оештыра. Бу хакта спорт сөючеләр арасында хәбәр тарата һәм менә игелекле спортчылар шарлауглы балалар каскадында стартта тора. 9 яшьлек Рүзәл Курышбаевның диагнозы җитди. Анда кан лейкозы. Балага ярдәм итәргә Израиль клиникасы риза булган, тик аның өчен зур суммада акча кирәк. Кредитлар алып та әти-әнисе бу мәсьәләне хәл итә алмаячак, чөнки кирәкле сумма артык зур. Шулай да гаилә өметен өзми, аларга хәйрия фондлары да кушыла. Мисал өчен марафонда катнашырга өлкәннәр 500 сум түләп керергә тиеш. Нәтиҗәдә бу көнне стартка 50-дән артык кеше чыкты. Араларында шәһәрнең предприятие һәм оешма вәкилләре дә бар. Ему необходима дорогостоящая операция по пересадке костного мозга. Операция чыннан да бик кыйммәт. Ул 16 миллион сум чамасы тора. Балага сөяк миен күчертеп утыртырга кирәк. Гаиләдә моның мөмкинлек юк. Ярдәм сорап Рүзәлнең әнисе безгә мөрәҗәгать итте. Вот обратились к нам. У нас уже имеется опыт проведения благотворительного забега. Безнең хәйрия марафоны оештыруда тәҗрибәбез бар. Ансар фонды белән бергәләп Чатыртауда эшләгән идек. Шуннан бирле бергәләп ярдәмләшеп яшибез. И вот с тех пор мы тесно сотрудничаем и помогаем друг другу. Йөгереш дистанциясе 3 километр тәшкил итте. Катнашучыларга футболкалар, грамоталар һәм күчтәнешләр тапшырылды. Рәдифә Нугманова, Вероника Рябова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Ознакайда Бол фестивалі узды. Шәһәрнең мәдәният йорты каршындагы мәйданга умартачылар да, эшмәкәрләр дә, авыл үзешчәннәре дә үз күргәзмәләре белән килгәннәр иде. Ознакайлыларга сайлап алу мөмкинлеге шактый булды. Медовый Спас фестивале хакында Эльмира Шәрифуллина сөйли. Боллы фестивальда бал шуннан да бик күп. Донник, каштан, юкә, карабудай. Төп бал кортларының 200 төреннән тыш фестивальда чәчәк сиркәсе, перга, кәрәзле прополис, воск бал эчемлекләрендә сатып алырга мөмкин. Ознакайда бүген бал ярминкәсе бара. Бал ул файдалы да, бик тәмле дә ризык. Ә менә быел юкә балы бик нык уңган икән. Сәгадәт абый безгә шулай диде. Әйбәт бирә урман. Урманда бал була һәр вакыт. Җиңел булса яшьләр атлыгып торыр иде. Бер яшьләр дә умарда асырган бей. Хәзер шул теге олы яшьтәге кешеләргә дә. Потому что үзенең эше күп, күзгә күренми эше. Умартачылыкка килгәндә Ознакай районы Татарстанда беренче урында. Татарстан буенча Ознакай районы беренче урында тора. Безнең Ознакайда 8600 баш умартачылыклана. Умартачылар бездә күп. Тырыш халык безгәчә без инде иң беренче умартачылар җыелып үзебезнең проблемаларын сөйләшәбез. Основной умартачылар әгәр дә күп умарта тоткан кешеләр качовкага йөриләр, юкәгә чыгабыз, анасы карабудайга чыгабыз, карабудай ассортимент күп. Мондый күркәм чара районда әле беренче тапкыр уза. Эльмира Шәрифуллина, Рамил Исламов, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Татнефть компаниясы ярдәме белән тормышка ашырыла торган алтын алмалар турында әкиятләр паблик арт программасының соңгы сезоны бара. Бу юлы Калининградтан килгән дизайнер Кристина Евстигнеева әлмәтләр өчен толчыбыктан әкәм-төкәм ясау буенча мастер-класс уздырды. Архитектор Кристина Евстигнеева толчыбыктан скульптуралар ясау белән 6 еллап шөгыльләнә. Төньяк башкалабыз булып исәпләнгән Санкт-Петербург каласында аның инде берничә шундый объекты бар. Алар шәһәр халкы һәм кунаклары арасында зур кызыксыну белән кабул ителә. Үз шәхси остаханәсе булган рәссам әлмәтләргә дә толчыбыктан мөмкин булган осталыгын күрсәтте. Алтын алмалар турында әкиятләр арт программасы йомгаклар сезонының төп темасы кайгыртучанлык. Бер-берең әйләнә-тирәлек хакында кайгыртучанлык. Шуңа күрә Телмурама 51 адресы буенча урнашкан остаханәгә теләгән һәркем килеп яңа арт объект булдыруга үз өлешен кертә алды. Берәүләр узып барышлы очракларына тукталды, икенчеләре бу хакта алдан белеп махсус килде. Чөнки һәр остахана нәрсәгә дә булса өйрәтеп кенә калмый, ә яңа танышлык булдыра, иҗади потенциалны ача. Я надеюсь, что такая работа окажется для них полезной. И, возможно, в будущем... Мин бу мастер-класс онда катнашучыларга ярдәм итәр дип уйлыйм. 2 көн дәвамында миңа Ләйсән ярдәм итте. Ул сәнгать мәктәбендә укый. Бу дәресләр аның осталыгын да арттырыр дип ышанам. Мне уже 2 дня, Лейсан, и она очень любит рисовать. И я надеюсь, что этот интересный опыт расширит ее навыки. Сами мастер-классы будут в теплый период времени. Вот у нас на эти выходные, в следующие выходные к нам приедет из Москвы Игорь Софиулин. Мастер-класслар җылы вакытта булачак. Бу атнада сентябрьдә. Безгә Мәскәүдән Игорь Софиулин киләчәк. Алсу микрорайонында мастер-класс күрсәтәчәкбез. Соңрак фрукты арт төркеме белән бергә дизайнер Пастухова эшләячәк. Аны Әлмәттә беләләр инде. Ул юлдаш сәүдә үзәге диварларын бизәячәк. Устеру, и не первый год приезжает делать мастер-классы в Альметьевске. Она тоже будет делать в выходные очень классный мастер-класс для жителей в районе ТЦ Юлдаш на стене. Будут рисовать жители. Любой желающий может к нам присоединиться. Әлеге микрорайонда 5 мурал бар. Алар барысы да уртак маршрут белән тоташтырылган. Хәзер бу маршрутка Кристина Евстигнеева һәм Әлмәтләр тарафыннан булдырылган әкәм-төкәм арт объекты да өстәлде. Бу калабыз халкы һәм кунакларына яңалык кына түгел, Әлмәт хакында кайгыртуга өстәмә җаваплылык та дигән сүз. Кешеләр өчен булдырган матурлык кешеләргә хезмәт итәргә тиеш. Рәдифә Нугманова, Вероника Рябова, Рафаэль Сафин. Яңалыклар вакытта Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ял көннәрендә дә Әлмәттә бай программа әзерләнгән. Шәһәр халкын һәм кунакларын зур күңел ачу программасы көтә. Һәркем үзенең күңеленә охшаган шөгыльне таба алачак. Традиция буенча ял көннәрен Каракүз фестивале ача. Фестивальнең соңгы көне легендар композитор Эдуард Артемьевның гала-концерты белән тәмамланачак. Тамашачылар Сталкер, Родня, Доктор Живаго, Легенда номер 17 һәм башка фильмнардан яраткан көйләрен тыңлый алачак. Концерт тонылган актерлар плеяда катнашында видео белән үрелеп барачак. Шулай ук кичәнең кунагы Александр Сладковский җитәкчелегендәге Татарстан Республикасы Дәүләт Академия симфоник оркестры.
Әлмәт истимагы үзәгендә кинолар күрсәтеләчәк, Нефть институты скверында рәсем сәнгате буенча мастер-класслар һәм китап клубы эшләячәк. Шәһәрнең мәдәни мөхите проекты кысаларында шулай ук бик күп кызыклы чаралар оештырылачак. Шәһәрнең 7 мәйданчыгында җирле һәм читтән килгән артистлар концертлары узачак. Балалар өчен анимацион программа әзерләнгән. Спорт сөючеләр өчен шәһәр пляжында яшел фитнес проектыннан фитнес-зумба узачак. Шимбә һәм якшәмбе көннәрендә Алтын алма турында әкиятләр арт программасы эчке бакча мастер-классларына чакыра. Бакча парк төзелеше инженеры Игорь Софиуллин мастер-класста катнашучыларны ишек алдында дөрес итеп бакча утыртырга өйрәтәчәк. Яшелләндерүнең сыйфаты проекты турында сөйләячәк. Практикада чәчәкләр, куаклар, агачлар утырту күнекмәләрен үзләштерергә ярдәм итәчәк. Чарага алдан теркәлү таләп ителә. Алия Байрамалова, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясы. Әлегә шулар Миллина Хәсәншин һәм монтаж операторы Динара Гайнуддинова сезнең белән сау булашабыз, исән-имин булыгыз.